Adımlarına devam etəbiz. Bizning ijod türkümi 2 ay boyuna Rossiyaning turli төбәкләренә барып, халык санын алу нәтиҗәләрен анализлады. Моң аршибез татарлары 100 меңнән кимегән якларда булып кайтсак, бу атнада милләттәшләребезнең саны 8%-ка арткан Магнитогорский шәһәренә юл тоттык. 10 ел элек монда 20,433 татар булса, хәзер 22,151-гә җиткән. Гаҗәп бит. Бөтен Россия буйлап татарлар кимегәндә, алар ничек арта алгансың? Фәрүзә Мәҗитова шуны аңларга тырышты. Чиләбе өлкәсенең Магнитогорск шәһәре. Бүген монда 23 меңгә якын татар яши. Һәм алар бу җирләрне ата-бабаларыбыз җире дип горурланып әйтә. Әйе, бу шәһәргә 30нчы еллар ахырында нигез салынган. Һәм аны ул елларда репрессияләнеп сөргенгә озатылган халык төзегән. Алар асылда татарлар була. Һәм бүген монда яшәүче милләттәшләребез алар буына. Һәм алар Магнитогорскны татарлар төзеткән шәһәр дип горурланып яшәүчеләр. Магнитогорский Көньяк Уралның зур шәһәрләренең берсе, металлургия комбинаты үзәге. Әлеге сәнәгать комплексы дөньяга билгеле. Бүген монда 410 мең кеше яши, 22 меңнән артыгы татарлар. Соңгы җанисәп нәтиҗәсе буенча милләттәшләребез 8,3%-ка арткан. Ил төбәкләрендә татарлар кимегән мәлдә Магнитогорскида арту сәбәпләре безне кызыксындырды да. Һәркайчы активист инде бу эш белән шөгыльләнде. Челтәрләр аркылы, телефоннарда кемнең группалары бар. Бөтен концертлар, фестивальләр үткәргәндә без бөтен халык, үзебезнең халыкка аңлатып бардык. Ничек языларга, ничек әйтергә, дөресен әйткәндә, мона утюг кына сөйләмәде, мона ничек эшләргә икәнен. Җанисәпкә әзерлекне 10 ел элек үк башлаганнар. Шул чакта Магнитогорскига татарлар нигез салуын ачыклыйлар. Бу әлбәттә тарихтан халык аңына салынган комсомоллар, коммунистлар төзелеше генә дигән тәгълиматны инкар итү була. Аны исбатлый алганнар. Тарихчы, туган якны өйрәнүче Салават Әхмәтҗанов дәүләт архивларыннан дәлилләр эзләп таба. Татарлык феноменын исбатлау буенча махсус оешкан эшче төркем шөгыльләнә. 4 китап чыгарганнар. 10 лет назад начал этим заниматься. Бу мәсьәлә белән мин 10 ел элек шөгыльләнә башладым. Магнитогорский турында бик күп китаплар, мәкаләләр язылган. Аларны укып чыккач та мин ниндидер әйтелеп бетмәгән күләгәдә калган хакыйкать барлыгын аңладым. Күбрәк укыган саен моның шулай булуына төшендем. Татарлар монда Татарстанның төрле районнарыннан күченергә мәҗбүр булган. Бүген кемне генә алма, һәр кайсының тамырлары безнең якларга барып тоташа. Монда 1966 елдан беренче төзүчеләргә палатка дигән композиция тора. Шәһәр җитәкчелеге сон ягыннан 2нче урында торган татарларга үз мәдәниятен, гореф-гадәтләрен сакларга мөмкинлек тудыра. Шәһәрнең халыклар дуслыгы йортында татар мәдәнияте үзәге эшли. Монда 8 татар ансамбле бар. Балалар да, өлкәннәр дә монда күңел кушуы буенча йөри. Без пенсияда булгач, вакыт күп. Инде хәзер күңелгә jakkan бөтен эшләр эшли алабыз инде хәзер. Мин мәсәлән үзем эштән татар кызы татар хатыны булгач, мин шуны соклап яшәргә тырышам, кызларыма, балаларыма да өйрәттем. Татарская культура я уже 17 лет. Мин 28 ел элек татар мәдәнияте үзәгенә күңел кушуы буенча килдем. Минем әтиәнием татар җырларын ярата, әби бабаларым ярата иде. Безнең нәсел Казан артыннан репрессияләнеп монда сөрелгәннәр. Без гомер буе монда татарлыгыбызны тоеп, белеп, үз мәдәниятебезне сакларга тиешбез дип яшәдек. Что мы татары, что мы не просто среди всех. То есть мы должны поддерживать свою культуру, свою нацию, свой народ. Үзләренең татар икәнен балалар да яшьләр дә белә, ләкин алар арасында туган телне белүчеләр сирәк. Минем бабам Бакиров Рафаил Муланур улы, танылган композитор, ул миңа зур үрнәк. Аның җыры җырлыйм хәзер инде. Если мы вместе, мы мощь. У нас очень талантливая молодежь. Их не так много, но каждый талантлив по-разному. Атна сайын ниндидер мәдәни чара үткәрәбез. Без менә аермыйбыз. Автономия эшли безнең. Халыклар дуслыгы йорт эшли, мәчет эшли, китапханә эшли. Без менә бу синең эш, бу минем эш дип әйтмибез. Шуның өчен дә безнең татарлар саны күбәйгәндер дип уйлыйм. Юк, не, яна. Татар мәдәнияте үзәгендә якшәмбе көнне балалар һәм өлкәннәр өчен татар теле дәресләре уздырыла. Кровь родная зовет. Татарча сөйләшәсе килә, сөйләшергә кеше юк. Әтиәниләр мәрхүм. Шуңа күрә мин оныгымны алдым да, монда татар теле курсларына килдем. На ночь говорим это тынычек, хайрле ирте по телефону. Как бы вот к родному языку тянет.
Магнитогорскидагы татарлар туган тел мәктәпләрдә укытыла башласын дип тырышып йөри. Мәктәп җитәкчелеге белән сөйләшүләр алып барганнар. Каждый мәктәптә бер татар классы ясыйбыз. Анда нәрсә кирәген укытучыга? Телевизор, компьютер, бөтенесен күләбез, бирәбез. Ремонтлап дигән идек. Безне яракка җибәрмәделәр. Кайбер мәктәпләрдә прямо директорлары бик каты каршы төштеләр. Бүген татарлар күпләп яшәгән Новостройка бистәсендә бер мәктәптә татар теле түгәрәге эшли. Атнага бер тапкыр 15 бала дәрестән соң татар теле өйрәнергә кала. Я рассказываю на татарском языке стихи. Занимаюсь татарским я 4 года, с 1 класса. Һәм бу дәрестә сез татарча сөйләшәсез? Юк. Гел татарча гына булмый. Балаларның татар телен шундый уровеньда белмиләр әле. Шуңа күрә без моны руса, татарча шулай. Мин үзем татар телен с детства владею в совершенстве. Получается, мин до 6 яшькә урысса бер сүз дә белмәдем. Только татарса. И минем родители обучали только меня татарскому языку. Поэтому мин в совершенстве беләм быт, традиции, обычаи татарской национальности. Безнең мәктәптә очень күп укытучылар тоже татарской национальности. Мәктәп укучыларының 22% татарлар. Моңарчы татар теле укытылмауның сәбәбе укытучы булмауда дип аңлаталар. Гәрчә коллективта татар мөгаллимнәре күп. Киләсе уку елында 1-нче сыйныфтан башлап бер класста татар телен укыта башларга җыйналар. Мы созрели к тому, что мы будем предлагать родителям. Бүген без әтиәниләргә мәктәптә балаларга татар теле дәресләрен укытуны тәкъдим итәргә әзербез. Ул уку программасы нигезендә туган тел курсы булып укытыла башлаячак. Кирәк ничек тырышырга телне тормышыбызга кертергә. Менә кирәк. Менә мәктәптә сөйләшеннәр, кибетләрдә сөйләшеннәр, трамвайларда сөйләшеннәр, театрларга барып тыңласалар, китап укысалар. Магнитогорский татарларның үз менталитеты, горур, үҗәт, көчле, бәйсез. Алар арасында бер дәрес татарча укымыйчы да, татарча шигырьләр, повестьлар язучылар бар. Габдулхай Кабый Әхмәт шундыйлардан. Татарча бер дә укый алмадым бит инде. Татарча мин өйрәнә башладым дигән күп телем ачыла башлады. Бер 40-50 яшьләрдә генә. 40-50 яшьләрдә мин яза башладым бит инде шигырьләр. Магнитогорскиның актив татарлары төбәктә милли рух яшәсен өчен тырышучылар. Айга бер татар рухы газетасы чыга. Безнең каналның корпункты эшли. Шәһәр китапханәсендә татар бүлеге бар. Казан белән ике арада самолет оча. Бу һава юлы тарихи ватанның якынлыгын тою өчен кирәк диләр. Бүген күбесенең балалары Казанда яши. Димәк, бер гасыр чамасы элек күченеп киткән буынның дәвамчылары ватаннарына кайта. Магнитогорскида калучылар милли рухны саклап яшәргә омтыла.